Гадәттәгечә тәүлекнең әлеге вакытында сезне TMTV каналында мин Айрат Ильясов сәламлыйм. Хәерле кич, дуслар. Эфирда татар эстрадасының иң шәп клиплары тупланган топ клип тапшыруы. Бүген резидентларыбыз белән TMTV премияларын тапшыру тантанасы хакында сөйләшербез. Узган елны алар тантананы караганнармы, быел нинди чыгышлар көтә, нинди кызыклы номинация тәкъдим итерләр иде. Хәзер белербез. Топ клип кагыйдәләренә тугры калып, тапшырубыз башында сезнең тавышлар җитмәү сәбәпле бер резидентыбызга сау бул дияргә мәҗбүрмен. Әлеге клипны карабыз. Шулай итеп, берсе белән саубуллаштык, икенчесен каршылыйк һәм әлбәттә тавышлар юллыйк. Клипны ошатсагыз, 1320 номерына хатлар юллагыз. Кавышу, кешеләр сөюсез торалымы, тик язмыш вәгъдәле парларны айырам бер кемнән сорамый, тик язмыш вәгъдәле парларны ayıra bir kiminden sıramay. Aşraşu, tabıшу, kavıшу, яшьлекнең иң матур мизгеле, тимәсен парларга Yırakta yaşlıkta kalalar, Kadirine yanartıp galemde, Bari dik yıldızlar yanalar, Kadirine yanartıp galemde, Bari dik yıldızlar yanalar, Bari dik yıldızlar yanalar. Aşraşu, tabıшу, kavıшу, Сөюләр
Әлеге жыршы TMTV премиясында эпатар жыршы номинациясында көш сынаша. Аның көндәшләре Сылу һәм Аиша. Диана TMTV премиясы лауреаты була алырмы? Мұны біз 15 апрель күнне беләчәкбез. Жыршыны топ-клип тапшыруның абсолют лидеры итеп күрәсегез килсә, 217 коды белән 1320 номерына SMS-лар юлларга онытмагыз. Хәзергә сине көтәм клибын карыйк. Yazlar kilidi, күңелләрдә ташкан, исерәм мин, шомарт исенә. Без танышкан, тәүге сөю кичен, мин сагынып, искә төшерәм. Исеңдәме, иркәм язгы кичләр, тәүге сөю, тәүге үбешү. Таң аттырган, шаклар капка төптә, көткән шаклар, кабат күрешү. Исеңдәме, иркәм язгы кичләр, тәүге сөю, тәүге үбешү. Таң аттырган, шаклар капка төптә, көткән шаклар, кабат күрешү. Шымыр чәчәк, аткан язгы кичтә, бүләк иттең гөлләр бәйләме. Мәхәббәттән исереп йөргән шаклар, көтеп алган сөю бәйрәме. Исеңдәме, иркәм язгы кичләр, тәүге сөю, тәүге үбешү. Таң аттырган, шаклар капка төптә, көткән шаклар, кабат күрешү. Yazlar kilidi, şımırt islərine isirəm. Ütkənlərgə yigirib kiri qaytıb, seni sağınıb, iskə töşürəm. Isіңdəmi, irkəm yazgı kişilər, tәүге сөю, tәүге үбешү. Таң аттырган, шаклар капка төптә, көткән шаклар, кабат күрешү. Исеңдәме, иркәм язгы кичләр, тәүге сөю, тәүге үбешү. Таң аттырган, шаклар капка төптә, көткән шаклар, кабат күрешү. Таң аттырган, шаклар капка төптә, көткән шаклар, кабат күрешү. Көткән шаклар, кабат күрешү. Узган елны Фирдус Тимаев премиялар тапшыру тантанасында копейкада килгән иде. Быел берәрсе атта яки мотоциклда килер бәлки дип уртаклашты Рөстәм Галиев. Кыскасы, җырчы TMTV телеканалының үзенчәлекле булуын искә алып, шак катырга әзер булуын белдерде. Көттә тор, Рөстәм, мен самолет белән килермен бәлки. Сағындым, син қайда, син қайда, син қайда. Bir күнне ұшрашып, bir күнне табышып, мәңгегә кавышыйк без әйдә. Җил бураннар, кар яңгырлар,
Kişkiride bulanmaz, ışraşuğa varpaz. Jil buranlar, qor yağlarlar. Kişkiride bulanmaz, ışraşuğa varpaz. Qavışıq, qavışıq, qavışıq. Sin qayda, sin qayda, sin qayda. Hiç sönmez, sürülmez, hiç sönmez saf hisler. Ak hisler qabızıq biz yana. Jil buranlar, qor yağlarlar. Kişkiride bulanmaz, ışraşuğa varpaz. Jil buranlar, qor yağlarlar. Kişkiride bulanmaz, ışraşuğa varpaz. Qabışıq, ışraşıq, qavışıq. Tın kişte, aqtında, altanda. Tuzinde bəxetim, tuzinde aşıqıma. Otlarga sinimile hiç salma. Jil buranlar, qor yağlarlar. Kişkirde bulanmaz, ışraşuğa varpaz. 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 Kişkirde bulanmaz, ışraşuğa varpaz. Алсу һәм Азат Фазлыевлар узган ел премияда катнашканнар иде. Катнаштык та, тамашачы ролдә дә булдык. Тамаша үзенең кабатланмас образлары, онытылмаслык чыгышлары белән истә калды. Быелны да кимен куймассыз дип ышанабыз, диде Фазлыевлар. Калганы өчен җавап бирә алмыйм, ә менә алып баручылар сезгә ошыячак. Моны мин сезгә әлеге чараның алып баручысы буларак әйтәм. Хәтерсез, мәтрүшкә салырга онытканмын икән. Hey karşı, kartaydın şul indi. Бар иде бит синең дә ут кебек матур шакларың, ә? Табигатны һәр көне дә жылы аяз тыйыла. Күңел кояшы әгәрдә сүрелмәгән вакытса. Уф, табими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, кадер кирәк белергә. Уф, табими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, гөрләп кирәк яшәргә. Күккә очкан тургайларны сагынып нигә еларга. Янда сандугачлар сайрый, күңелне юатырга. Яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, кадер кирәк белергә. Уф, табими, яшәргә
Яшәргә дә яшәргә Гомерләр тик бер бирелә Гөрләп кирәк яшәргә Дус туганнар сон сәләмәт Шул зур байлык дөньяда Ник бейеми утырыйк бит Кештәр барда җаннарда Уф, та дими, эх, та дими Яшәргә дә яшәргә Гомерләр тик бер бирелә Кадер кирәк белергә Уф, та дими, эх, та дими Яшәргә дә яшәргә Гомерләр тик бер бирелә Гөрләп кирәк яшәргә Уф, та дими, эх, та дими Яшәргә дә яшәргә Гомерләр тик бер бирелә Кадер кирәк белергә Уф, та дими, эх, та дими Яшәргә дә яшәргә Гомерләр тик бер бирелә Гөрләп кирәк яшәргә Гомерләр тик бер бирелә Кадер кирәк белергә Гөрләп кирәк яшәргә Топ клип тапшырында 216 коды белән катнашучы Винарис Илегет TMTV премиясы өчен көч сынашырга тагын бер номинация кертергә тәкъдим итә. Иң гадел җырчы. Бу номинациядә миңа калса бер дә фонограммага җырламаган, тамашачысына ялганламаган җырчылар гына катнаша алыр иде. Сиңа бирәм, җил яңгырын сакласындырмам. Синең куллары җылы, мин бит беләм, өшетмәсең аны тундырмам. Сөйгерем бар, сиңа бирәм, син бит минем якын үз кешем. Синең карашың, мин бит беләм, шул карашларыңнан исердем. Сиңа бирәм, өзеп алып йөрәк түреннән. Мин бит беләм синең йөрәгеңә, күптән минем шәшкә шигергән. Сөйгерем бар, сиңа бирәм, син бит минем якын үз кешем. Синең карашың, мин бит беләм, шул карашларыңнан исердем. Сөйгерем бар, сиңа бирәм, карашларыңнан исердем.
aydan saklasındırman. Senin kullar жылы min bilbilem, üşütmesin bana kındırman. Senin dilim var, sina çilem, sen bitmenim yakınız kişi. Senin karışın min bilbilem, şu karışlarından üsürdüm. Senin dilim var, sina çilem, sen bitmenim yakınız kişi. Senin karışın min bilbilem, şu karışlarından üsürdüm. Senin karışın min bilbilem, şu karışlarından üsürdüm. Senin karışın min bilbilem, şu karışlarından üsürdüm. Qozon yigitlari turkumi premiya topshiruv tantanaсын qaraganlar big ышады dedi yigitlar. TMTV үсә yıldan yıl yangiliklarga boyi. Sahna bizelishi o't, biyuvchilar barisi da big professional boshqarilgan deb bildirdi ular. Qozon yigitlari fikrincha birdan-bir yigitlar turkumi Xalqshan turkum eng keng repertuarli turkum nominatsiyasi bo'lsa, ular hech shaksiz jingu yawli olurlar edi. Әллә диңгезләрдә yüzәм, әллә күкләргә менәм. Белмимен, үземдә белмим, исерек шикелле йөрим синең сөюләреңнән. Сихрләре сөюләрең, төннәремдә төш кебек, акылдан язган димәгән, мин сөюдән исерек. Сихрләре сөюләрең, төннәремдә төш кебек, акылдан язган димәгән, мин сөюдән исерек. Ничек инде назларыңнан әйләнмәсен башкайым. Үзәкләремне өзәсең, шулай ярата беләсең, син генә бит, җаныкаем. Сихрләре сөюләрең, төннәремдә төш кебек, акылдан язган димәгез, мин сөюдән исерек. Синең белән генә килә бәхетеңне табасың. Исерек мин сөюеңнән, исерек мин сөюеңнән, айнырга да язмасын. Сихрләре сөюләрең, төннәремдә төш кебек, акылдан язган димәгез, мин сөюдән исерек. Сихрләре сөюләрең, төннәремдә төш кебек, акылдан язган димәгез, мин сөюдән исерек. Endi yotlab bitirgansizdir, lekin tag'in bir topqir esingizga tushiraman. 15 aprel kuni piramidada uzashaq TMTV premiyalarini topshiruv tantanasına biletlarni konsert ham kassir.ru saytlarida olib bo'ladi. Bilishmalar uchun telefon 297 43 77. Kerak menda bu sena. Uylanib kim rahat ko'rgan endi. Uylangaч bit hali cho'shi bor. Cho'shi? Uylanma. Nima ishlarga? Sena
Тещалар бойынша білгіш Шамқайламаға бара керек. Кім? Шамқайламы? Бар bu dünyalarda iki bir şep köşe. Anam birsi min kiyev birsi minim köşe. Kiyev canı kayım deyip gülbeyip gönettıra. Minim hattının bari tik ulğuna jine ala. Hatının meğeni babayım hatın. Balalarga deveni minim köşüm altın. Hatının meğeni babayım hatın. Balalarga deveni minim köşüm altın. Bulay bulsa şavlatıp yaşaysa bir görek eybet benim hattının en iyisi. Kilse eğer yalnızga yatmay akıllar satıp güçten işlerim bir adet tizgine kite koydum. Hattının beni babayım hatın. Balalarga deveni benim çöşüm altın. Hattının beni babayım hatın. Balalarga deveni benim çöşüm altın. Oralarga körmü, üretmi de bir de üretip yürüşeler minga kirek mi de. Gayiplerim bulganda da kurmemişke savaşa. Üzü bakır yaşavları şundi çoşun bulsa. Hatının meğeni babayım hatın. Ballalarga deveni minim tüşüm altın. Hatının meğeni babayım hatın. Ballalarga deveni minim tüşüm altın. Yıkışmazsam hadi olur rahmet yavsun. Rahattan evet alam minim tüşüm altın. Hatının meğeni babayım hatın. Ballalarga deveni minim tüşüm altın. Senin çöşe aldın. Ришат Шейхетдинов ТМТV премияларын тапшыруу тантанасын онлайн трансляцияда карарга өлгөрмөгөн. Лекин сугуннан бар кабатлауларын да карадым дип акланды. Ришат яры-яры, ышанабыз сиңа. Быйыл карамый калма. 15 апрель кички сагат 5-те башлана. Aşkıma sinmini yuğaldırga Yüreğinden sızıp taşlarga Durmuş yolu tik başlandığına Nige yağışudan başlarga Sin unutma bizning nikah kişi Vağdalarin yürek türünde Besfabızgan uşak dürlep yansın Kalsın bizden sağınıp süylerge Sin unutma bizning nikah kişi Vağdalarin yürek türünde Besfabızgan uşak dürlep yansın Kalsın bizden sağınıp süylerge Sevgili berilerdegine Niga aşılganını kütmezke Avaralıklar kilse ikev berge Niga jidekleşip ütmezke Sin unutma bizning nikah kişi
Vağdaların yirret dürünü de Biz qafızlan uşaq dürləp yansın Qalsın bizden sağınıp siylerge Tevgi mehabetin Xuday birgen saqlağı ömürge Dünya bulgaç türlü haller bula Erinde salma siyen künülge Sin unutma bizning nikah kişi Vağdaların yirret dürünü de Biz qafızlan uşaq dürləp yansın Qalsın bizden sağınıp siylerge Sil unutma bizning nikah kişi Vağdaların yirret dürünü de Biz qafızlan uşaq dürləp yansın Qalsın bizden sağınıp siylerge Biz qafızlan uşaq dürləp yansın Qalsın bizden sağınıp siylerge Qalsın bizden sağınıp siylerge Rizat Zinira Ramazanoflar dueti Ayrusha Liliyalarning minut içinde üsüün hem İlsiya Badreddinovaning Oqshalar ışırtuğun iske tushirdilar. Ay u premiyadan so'ng ko'pmi shaltiratular bo'lganini bilsangiz, bir tanishim hatta premiya olding bet, mashina olarga oqsha berib turali deb de shaltiratgan edi deb esga oldi Rizat. Ramazanoflar uchun 1320 nomerni 221 kodon yollarga unutmag'iz do'stlar. Zinger op kaleme indi. Zinger edeyim. Hayır, not tokta indi. No, dürüst bulmadı bir indi. Nişik, no minim, no zingere min yaratam. Koy vakit Ukka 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 lemme Ukka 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 lemme Ukka lemme Ukka lemme Ukka lemme Ukka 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 lemme Ukka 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 lemme Ukka lemme Ukka lemme Ukka lemme Gayipler, gayipler Ukka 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 lemme Ukka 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 lemme Ukka lemme, ukka lemme Ukka lemme Ukka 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 lemme Ukka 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 ukka
Иң оригинал аранжировка. Әлеге номинацияны Алина Софиуллина тәкъдим итте. Аның фикеренчә, аранжировка осталарына да TMTV премияларын тапшырырга кирәк. Кайгыртучан Алинаның коды 218. Башлыйк әле дейсең ак биттән. Бу сүзләрне инде синнән җаным нишәнчеләр тапкыр ишетәм. Бу сүзләрне инде синнән җаным нишәнчеләр тапкыр ишетәм. Юк кирәкми бүтән. Башлау мөмкин түгел ак биттән. Йөрәгемдә булган саф хисләрне син эзләдең нигәдер читтән. Юк кирәкми бүтән. Башлау мөмкин түгел ак биттән. Йөрәгемдә булган саф хисләрне син эзләдең нигәдер читтән. Бәхетлесе, күбрәк күз яшьлесе, синең белән узган минутлар. Тормыш китабында барысы да сабырлыкның да бичиге бар. Тормыш китабында барысы да сабырлыкның да бичиге бар. Юк кирәкми бүтән. Башлау мөмкин түгел ак биттән. Йөрәгемдә булган саф хисләрне син эзләдең нигәдер читтән. Синдәйләр юк дисең, бәхетемне дисең таныдым. Ә мин инде сине көтә, сабыр итә арыдым. Ә мин инде сине көтә, гафу итә арыдым. Юк кирәкми бүтән. Башлау мөмкин түгел ак биттән. Йөрәгемдә булган саф хисләрне син эзләдең нигәдер читтән. Юк кирәкми бүтән. Башлау мөмкин түгел ак биттән. Йөрәгемдә булган саф хисләрне син эзләдең нигәдер читтән. Юк кирәкми бүтән. Башлау мөмкин түгел ак биттән. Йөрәгемдә булган саф хисләрне син эзләдең нигәдер читтән. Йөрәгемдә булган саф хисләрне син эзләдең нигәдер читтән. Рөстәм Асаевның «Кыр казлары» җыры иң моңлы яки көчле тәсир ясаучы җыр номинациясендә беренче урынны ала алыр иде. Ләкин әлегә TMTV премиясендә мондый номинация юк. Уйландыручы моңлы җыр өчен 13-20 номерына топ клип 215 кодын юлларга кирәк дуслар. Ә хәзер клипны карыйбыз.
Kır kazıları jırlap, kır kazıları yıllap, Kangıldaşıp şakız jitkenş. Kır kazıları jırlap, kır kazıları yıllap, Kangıldaşıp şakız jitkenş. Yürek ernip kala, yürek sıkrap yana, Kır kazıları kebek sin kitkeş. Yürek ernip kala, yürek sıkrap yana, Kır kazıları kebek sin kitkeş. Elley yaşlar tama, elley yangır yavar, Yıllarından kitken kışlarının. Elley yaşlar tama, elley yangır yavar, Yıllarından kitken kışlarının. Yürek seni köte, yıllar mini süte, Sen unutma jirde min barın. Yürek seni köte, yıllar mini süte, Sen unutma jirde min barın. Jirde min barın. Yürek seni köte, yıllar mini süte, Sen unutma jirde min barın. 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 TMTV премиясы татар эстрадасында яңа сулыш өрді дип башлады сүзем Гүлназ Халикова. Җырчыга тамаша ошаган, аеруча ул Гүзәл Уразова белән Илдар Хакимовның чыгышларын истә калдырган. Аның симпатиясе аңлашыла. Ничек инде шундый талантлы апаң һәм җизнеңә сокланып карамыйсың. Экраннарда исемең йөрәккә чигелгән җыры белән Гүлназ. Yıldızlı tünlerim min sizden, Sıradım yıldızının yaktasın. Yalvardım köklerge dik jirde, Tabaldım canımın yartasın. Bir nazga bir hiske direnip, Yaşarga ömürler birilgen. Canımın yartası sen deyip, İsmin yürekке şigilgen. Korkutmay salkını kışlarının, Көңелім мәңгілік ясыман. Миннен
бәхетле бір кем юк янымда һәр вакыт син булсаң. Бір назга, бір хискә төренеп, яшәргә гомерләр бирелгән. Җанымның яртысы син диеп, исемең йөрәккә шигелгән. Сөю белән тулган һәр көнем, һәр мизгелем назлы кадерле. Рәхмәт сиңа язмыш мең рәхмәт, биргән өчен яшәү бәхете. Бір назга, бір хискә төренеп, яшәргә гомерләр бирелгән. Җанымның яртысы син диеп, исемең йөрәккә шигелгән. Бір назга, бір хискә төренеп, яшәргә гомерләр бирелгән. Җанымның яртысы син диеп, исемең йөрәккә шигелгән. Исемең йөрәккә шигелгән. Исемең йөрәккә шигелгән. Уфада яшәү сәбәпле Мирхат Гайсин тантананы онлайн трансляцияда караган. Мирхат белдерүенчә, тамашаңа бик зур тәсир ясаган. Шуңа күрә ул быел оештыручыларга яңа номинация тәкъдим итә. Минем дә йолдыз буласым килә дип атала ул. Әлегә бу номинациядә кем җиңү яулар иде икән, монсы сорау булып кала. Күлләре дип җырлаучы Мирхат өчен 1320 номерда 210 коды белән тавышлар юллагыз. Ниһаять, хит парадыбызның беренче эшлегенә дә аяк басабыз. 3нче урынга лаек дип табылган резидентыбыз сезнең экраннарда. Алтын пармакларны салып балык тутый күлләрдә, күрәсеңме безне мактап тургай сайрый күкләрдә. Күлләре, күлләре, шул зәңгәр күлләре, мин бит сине бүген күрдем, кайда йөрдең илгәре. Күлләре, күлләре, шул зәңгәр күлләре, мин бит сине бүген күрдем, кайда йөрдең илгәре. Әйдә җаным, күлгә төшеп коелыйк без суларда, моңа кадәр мин белмәгән булган икән кайларда. Күлләре, күлләре, шул зәңгәр күлләре, мин бит сине бүген күрдем, кайда йөрдең илгәре. Күлләре, күлләре, шул зәңгәр күлләре, мин бит сине бүген күрдем, кайда йөрдең илгәре. Икәү тыңлык күккә карап тургайларның җырларын, алларда бит безгә дип бүләк итә моңнарын. Күлләре, күлләре
şu zenger küllere Min bitsini bugün gördüm kayda yurdun illere Küllere küllere şu zenger küllere Min bitsini bugün gördüm kayda yurdun illere Min bitsini bugün gördüm kayda yurdun illere Kayda yurdun illere Seni bugün gördüm kayda yurdun illere Салават Миниханов һәм Күзәлемгә иң истә калганы 7 сәгатьлек тамаша. Узган елны TMTV премияләрен тапшыру тантанасы бик текә чара булды дип сөйләде Салават. Ә Күзәлем беренче тапкыр булуына карамастан премия татар җырына караганда да масштаблырак һәм эксклюзиврак булды дип өстәде. Әлеге дуэт өчен 1320 номерына 211 кодын юлларга онытмагыз. Шулай итеп, икенче урынны яулаган резидентыбызны каршы алыгыз. Әбиеңім үйге қайтқаш. Ой, білейін, бұларға бет ілеге, юныға кәмегенлер. Мен аңарға айттым. Оралы, зейтіне бұтыралар бұлар. Мені де құя. Бұларны кіргеш, мен бет бір толдырам бет. Соннан берлі. Үйде тәртіп. Аңладың ма? Ey, әкият сатма инде. Күшкелер қайттық, юллар жоқ, нишла бұтыралар, хамаша іші бұтыралар, шақ қатардың урамларны кіремегенлер. Бұл нинде қайыл бұл шығарға керек. Бар қыз, бар. Балбай. Dinle. Kötme. Yükten açsam kuzum bilmem nişik düzüm Qabatlana ötken günlerim Şuluk soğut soba yumağın kır koydan Niga gerek mina bu bela Ellesinde mine uynap yürüdüğüm Dikşiresin günde eşimini Orum iyi koydan şeyde kaynamadan İşte bunu uluyum şoba Ay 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 Nişik yaşar biz bulay Ay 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 Yalnız yaşamak kolay Ay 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 Nişik yaşar biz bulay Ay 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 Yalnız yaşamak kolay Bir qarasak uylap, riza bulup soylap Qavuştuk biz irken tuyosap Şunun için canım durmuş yemin tatıp Birge yaşav gerek ut yanıp Ay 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 Mengiga birge şulay Ay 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 Yaşarga yazsın Xuday Ay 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 Mengiga birge şulay Ay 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 Yaşarga yazsın Xuday Ay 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 Mengiga birge şulay Göbel, Eyleğen birey bir köşede. Mene kızım benim kilim bulup çıkanda, kilim kulmayın, gelişip durup. Evisi. Dur, neşe bededin şu korkutup. Evisi. Neşe bildin? Evisi min seni şundu yaratam.
Миңа калса TMTV премиясына тагын бер номинация кирәк. Иң танылган автор башкаручы. Һәм әлбәттә әлеге номинациядә беренче урынны ул Балдамай дип җырлаучы Гүзәлия алыр иде. Бу атнада топ клип хит-парадының иң шәп клибы дип танылган җыр. Сүзне абсолют лидерга тапшырам. Карыйбыз. Тормышыбыз жәннәт безнең, алда гөл, ник алай дип сорап торма, үзең бел. Тормышыбыз шундый рәхәт, балдамай, яшәп ятабыз типтереп, ай. Тормышыбыз шундый рәхәт, балдамай, яшәп ятабыз типтереп, ай. Сызгырган кебек баражай, күзләргә тимәсен дип айхыдай. Тормышыбыз шундый рәхәт, балдамай, яшәп ятабыз типтереп, ай. Тормышыбыз шундый рәхәт, балдамай, яшәп ятабыз типтереп, ай. Шатлык белән яшик, гел шулай, баш очында балкып торсын мәңге кояшай. Тормышыбыз шундый рәхәт, балдамай, яшәп ятабыз типтереп, ай. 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 Яшәп ятабыз типтереп, ай. Озын сүзнең кыскасы шоу. Топ клип хит-парады резидентлары белән таныштырып бетердем. Җомгадан соң шимбә түгел, яллар килә. Сезгә күңелле онытылмаслык яллар теләп, мин Айрат Ильясов сезнең белән саулашам. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье. Это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап Ателье.